Гомер юлларыгызда киртәләр очрамасын дигән теләктә сиңа миннән сәлам тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Илсия, яшьлек. Яшьлек шул бер матур мизгел ул безнең тормышыбызда. Әлбәттә, сәхнәдә яшьлекне ярата дип әйтәбез. Тик без хатын-кызлар әлбәттә гел яшь булып калырга теләсәк тә, яшь ел чор барыбер үзенекен ала инде. Ала шул. Яшь кына хатын-кызларга шундый дәгъвалар белдерәләр, айруча күз алдында булган хатын-кызларга, җырчыларга, сиңа айруча дип әйтегәймен. Күзен ясаткан, кирпеген ясаткан, битен ясаткан, иреннәрен кабарткан, тырнакларын ясаткан, пластик операцияларда да инде шундый ишетмәгән калмады. Сүзләр булды бит инде, Илсия, бу чынында шулаймысың? Айгөл, менә кара. Кем ясатмаган хәзер? Мин дә шушы гасыр хатыны, 40 мең тиягына чыккан. Тырнагым ясаткан. Кашым ясаткан, кирпегем ясаткан, чәчем ясаткан, мин бизәнгән, җыйнган, пластик операциялар булмаса да, минем биттә дә уколлар да бар. Әле нәрсә тиге менә дөнья тукталган кебек, әле нинди зур әйбер ясарга кирәк түгел инде, монардан хәзер бөтенесе дә ясата ишенде аны. Миңа бер хатын әйтә бит тиге. Синең кашың үзеңнеке түгел, мин беләм дип. Атум мин белмим. Мин дә беләм аны. Соң мин үзем акча түләп ясаттым инде, ул кашны миңа яңалык ачмагыз инде. Ясатабыз, миңа калса ясату ямсыз гадәт түгел, үз-үзеңә кул селтәү һәм үзеңне карамау һәм үзеңне яратмау җинаят. Матурлык стандартлары үзгәрә, сүз дә хәзер бизәнгән, ясанган, ясалган дип әйтик. Хатын-кызлар алар инде норма, без аны кайда гына күрсәк тә, хатын-кызлар үзләрен шулай нормада, формада тоталар икән. Бәлки кем өчендер нормада түгелдер, Айгөл. Бәлки кемгәдер теге ясатмаган табигый, бөтенләй табигый хатыннар ошыйдыр. Һәр кемнең үзенеке. Менә бу минем тәнем, бу минем организмым. Менә миңа шушылай ошый. Мин бит бер кемгә дә барып әйтмим, син нигә менә булай иттең дип. Менә аңа димәк шулай ошый, ә миңа менә балай ошый. Менә. Бик ошый, Илсия, синең төс кыяфәтең дә, иҗатың да, гомумән кемнәрнең фикеренә кулак саласың, миңа шунысы кызык. Өлкән яшьтәгеләрнең фикеренә кулак салам. Күп очракта нәтиҗәләр ясыйм, теге гел тыңлыйм дип әйтә алмыйм, мин барыбер үземчә эшлим, ләкин кулак салам. Үзе миннән яхшырак шушы эшне эшләп күрсәткән кешеләргә кулак салам һичшиксез. Теге диван артында утырып кына яшәргә өйрәтеп утырган кешеләрне, әлбәттә, күңелләре булсын дип тыңлыйм аларны да. Бүтән төрле әйбер уйлап утырган мөмкинмен. Әйдә, мин әйтәм, бүтән өйрәтер кешесе юктыр инде дим дә, тыңлыйм аларны да.